Унбишенче октябрь, Корбан гаете. Бу иң кадерле бәйрәмебез. Аллаһның үзен олылау, аның ризалыгына ирешү өчен корбан чалу, Аллаһы Тәгаләгә якын булу бәйрәме ул. Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү, кадерле мөэмин мөселман җәмәгать, кадерле мөэмин мөселман кардәшләрем. Инде әлхәмдүлилләһ, Корбан гаетләре, Гайдул Әдха, Зулхиҗ, изге Зулхиҗҗә айларының Гайдул Әдха көннәре якынлашты. Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте белән һәрбер үзен мөэмин мөселман һәм дә инде мөмкинчелеге булган мөэмин мөселман диеп санаган адәм баласы ошбу хәерле кичәләрдә Аллаһы Тәгаләнең разыйлыгын өмет, өмет итеп корбаннар чалалар. Инде чыннан да бу йола ваҗиб гамәл дип әйтәбез Ибраһим галәйһиссәлам һәм дә аның улы Исмаил галәйһиссәлам белән бәйләнгән. Шәхсән адәм баласы шушы Айдул Әдха, Әдха дигән нәрсәне аңлата соң менә шушы сүз, бу Айдул Әдха Аллаһы Тәгаләгә якын булу. Инде җәмәгатүл мөслимин без кайсы җиребез белән, нәрсәләребез белән соң Аллаһы Тәгалә якын булабыз? Без Аллаһы Тәгаләгә якын булабыз үзебезнең корбан чалынган корбанның итләре белән дә, тиреләре белән дә, каннары белән дә түгел, Аллаһ Раббыбыз әйткәнчә, без чын күңелебез белән якын булабыз. Ошбу хәерле кичәләрдә мөэмин мөселман адәм балалары Аллаһы Тәгалә разыйлыгы өчен үзләренең эшләп тапкан хәләл малларыннан, хәләл акчаларыннан корбаннар чалалар. Аның инде тәртибе буенча җиде кеше исеменнән зур мал чалынып, сыер җенесе я да булмаса дөя җенесе һәм дә инде бер кеше исеменнән кәҗә, сарык, куй кебек нәрсәләр чалынырга тиеш. Инде шушыннан соң, җәмәгатүл мөслимин, шушы корбан чалынганнан соң ул тигез иттереп өч өлешкә бүленә һәм дә шушының бер өлеше, я дә булмаса ике өлеше, күбрәк өлеше ятим, фәкыйрь, мескен, мохтаҗ адәм балаларына таратыла. Шушыннан соң бер өлеше туганнарына, якыннарына һәм дә бер өлеше мәҗелес үткәрергә дип әйтәбез. Ләкин, җәмәгатүл мөслимин, без Шушы корбанның итен күпме күбрәк үзебез ятим, фәкыйрь, мескен, мохтаҗ диеп санаган адәм балаларына таратсак, шуның хәтлек хәерлерәк була. Чөнки пәйгамбәребез Мөхәммәд салләллаһу галәйһи вә сәлләм дә үзенең хәдисендә бу хакта әйтте, Корбаннарыгызның зурракларын, көчлерәкләрен чалыгыз, чөнки ул сезгә сират күперен чыкканда атланып чыгарлык бер нәрсә булачак, дип. Инде җәмәгатүл мөслимин шәхсән Нурлат мөхтәсибәте исеменнән һәм дә инде үземнең исемнән рөхсәт итегез һәр барча шәһәрдәшләрне, райондашларны ошбу мөбарәк Корбан гаете кичәләре белән, Корбан бәйрәмнәре белән тәбрик итәргә. Әлхәмдүлилләһ, без инде мөселман адәм балалары ошбу Корбан гаетенең беренче кичәсендә дип әйтәбез, 15 октябрьдә Мәсҗидләргә гает намазлары укырга җыелабыз. Инде һәр барчаларыбызга да, һәр барчаларыбыз да рәхим итсәк иде, мәчетләргә барып гает намазларына килергә мөмкинлекләре булган адәм балалары. Бу инде безнең бүгенге көндә Татарстан Җөмһүрияте Диния нәзарәте белән билгеләнде. Кояш чыгу 7 сәгать 05 минутта булып, Кояш чыкканнан соң җиде сәгать 20 минутта безнең Татарстан мәчетләрендә бәйрәм намазлары укылачак. Шушыннан соң хөтбә сөйләнеп, вәгазь сөйләнеп, инде без дога кылып тәмамлап, һәр барчаларыбыз да өйләребезгә кайтып, туганнарыбыз, кардәшләребез белән күрешеп, корбаннарыбызны чалып, Аллаһ Раббыбызга якын була торган кичәләр унбишенче, уналтынчы, унҗиденче кичә кояш батканчыга хәтлек безнең корбан чалырга мөмкинчелекләребез бар. Аллаһ Раббыбыз хәерле исәнлекләребезне һәр барчаларыбызга да насыйп әйләсен, иманлы, хәерле, исламлы тормышларыбызны дәвамлы кылсын. Аллаһы Тәгаләнең кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыелып яшәп, бу дөньяларыбыздан киткән вакытларыбызда да чын мөэмин мөселманнардан китеп, Аллаһ Раббыбызның безгә вәгъдә иткән мәңгелек җәннәтләренә һәр барчаларыбызга да керергә насыйп әйләсен. Вәссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ.